Республикабызда мәдәният, сәнгать өлкәсендә күренекле шәхесләрнең исемен мәңгеләштерү максатыннан төрле чаралар үтә, кабер ташлары куела. Шушы көннәрдә Питрәч районы Күн авылында бар гомерен Галискар Камал театрында эшләүгә багышланган Татарстанның халык артисты Раушания Юкачеваның каберенә таш куелды. Авыл мәдәният йортына Россияның атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Хафиз исеме бирелде. Тулырак Питрәч районыннан Ләлә Зайнуллина репортажы. Раушания Юкачева кабере янына туганнары, Камал театрының бер төркем артистлары, хезмәттәшләре, авылдашлары җыелган. Рухына дуга кылып, аның турында истәлекләрне яңарталар. Кабер ташына Лена Шакирҗанның шигырь юллары уелып язылган. Нәрсәдер мондый матур, әни кебек булсын. Лүтсә апа миңа шигырьне җибәргәндә мин беренче тапкыр укудан аңладым. Ул шигырь менә нәкъ шушы, нәкъ әни турында. Һәм ул рәсемне миңа җибәргән чакта да миңа шул ук нәкъ ул әнигә туры килә дип бик шады. Бүгенге көндә дә истә әйтик, Зәңгәршәлдә чыкса булай булыр иде, бу спектакльдә Сабылар булыр дип һәр вакыт уйнаганда, спектакль уйнаганда гел искә төшереп торабыз. Без инде Раушания белән күп уйнадык. Җегет белән кызын да уйнадык, ир белән хатынны да уйнадык, телевизорга да бергә төшкәнебез бар. Аннан инде иң истә калганы безнең Авылы Тагбай. Анда 6 серия без шул кадәр яратып уйнадык аны. Безгә куйган режиссерларга рәхмәт. Гел уйда, күңелдә, төшкә керә. Гримеркага килеп керер сыман. Барыбызны да тел селкетеп булыр сыман. Вакыт дәва яраларны дәвалый диләр. Әмма Раушания Юкачеваның югалту ярасы йөрәкне әле дә сызлата. Ул тамашачыларга Казан егетләре, Григорий кияүләре, Диләфрүзгә 4 кияү спектакльләре аша таныш. 40 ел сәхнәдә 30дан артык роль башкарган. Минем юатучым да булды. Авыр вакытларда ул миңа нык зур ярдәм дә иткән кеше, киңәше белән дә, үзенең менә шулкадәр көчле утлы рухы белән дә, холкы белән дә Раушания безгә бик җитми. Ничек дип әйтәм Раушания турында? Раушания ул безнең батыр йөрәкле кызыбыз иде. Курсташыбыз, иң батыр йөрәкле. Без нәрсә эшләсәк тә безне Раушания ияртеп йөрде. Нинди бәйрәмгә әзерләнсәк тә, кая барсак та безнең Раушания алдан бара торган иде. Күн авылы мәдәният йорты хәзер Россияның атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Хафизов исемен йөртәчәк. Айдар Хафизов исеме бирелү тактасын ашарга. Якташлары әлеге вакыйга белән бик горурлана. Безнең Айдар абыйга карата хөрмәтебез зур. Айдар абыйга илмә тактаны ачуда катнашырга килгән Камал театр артистларына, авылыбызның авыл халкына олы ихтиярымны рәхмәт. Айдар абый бик нык аерыладыр бүтән безнең труппада. Җиңкишеннән да ул бик белемле кеше иде, бик белемле артист иде. Һәм ничек дип әйтим, бик оригиналь кеше иде. Менә соңгы елларда без шок каткан идек аның умарталык белән мавыгы турында. Ул шигъриятны бик әйбәт беләдер, гомумән әдәбиятны беләдер. Беләгенә түгел, ул аны төптән, тирәннән аңлый иде. Мәдәният йортында урнашкан музейда аның турында мәгълүмат тупланган. Артист, режиссер Айдар Хафизов 50 ел гомерен театр сәнгатенә багышлаган. Ул татар театры тарихына актер буларак кирип калса, татар әдәбияты тарихында әдәби музыкаль кичәләр режиссеры булып кирип калган. Камал театры артистлары хезмәттәшләре истәлегенә концертта оештырган. Аны карарга мәдәният йортына барлык авыл халкы җыелган иде. Туган як үлгәннәрнең кадерен дә әнә шулай изге ядкәр итеп саклый. Ләлә Зайнуллина, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары өчен Питрәч районыннан.